Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Кайсы Фирая, кайсы Малике, кайсы Камилә, мин Йылдыз. Кызым, мен бит синең йылдыз булып балкуыңны теләдем. Кешеләрнең җаннарына нур сибүеңне, балкуыңны теләдем, кызым. Йылдыз булу авыр булыр ишәния. Эй, балам, яшәү берәүгә дә җиңел түгел. Әнием, мин Йылдыз була алырмын микән соң? Анысын инде, кызым, халкың әйтер, вакыт күрсәтер. Ә син, тырыш, кызым, тырыш. Тырышкан табар, ташка кадак кабар диләр. Иң мөһиме, синең күңел йылдызың шыңласын. Гел җырласын, бер дә сүнмәсен. Гел шыңласын, гел җырласын. Әйдә, кызым, хәзер күңелле тәнәфес. Ура! Kabın yanında әни, yine harşak biterli. Sin oğlum bigrak şapşap. Kulmeginde kupmetap. Niga aşısın tuğuk. Sin bitingde dav yegip. Kara enenge ne. Ulalı şundine ne. Ulalı bebigine. Lakin şay olsa da. Geçen aşı bile tamasmağın bir tamşı. Ana nuruna kalsamşı. Kızıktasın bu әni. Mini yokka biterli. Bizi bilmeyim ikenli. Min de sebebim bilem. Önümün ağzı tüben. Kıska gına aranı. Bik jaylığına ötüp. Kaşıktağı bıtkalar, temli şulpalar. Önümün ağzına kileler şul çiğdip. Kıska bulgaç aralar, tügülmeyşe kalalar. Eminim ağız kayda, eytesin mingen ayga. Şu şiirak araga, ul sıyık şulpalarını, ul sıyık bıtkalarını kaşıkka salıp kına, bak, uzun kaşık kara. Bilgileyinde tügüle, yartısı tışıp kalar. Sebebi yıra kara. Әтиемнең бала чагы йөгереп чыксам шуннан ак булып түбәтә кигән наратлар арасыннан күрсәтер иде ул миңа чилекле урыннарны. Ул бит шунда туып үскән, әйбәт белә урманны. Кушыр идек бергәләп күбәләкле аланда, яшел пешәнле болында ял итәрбез арганда. Мин күп нәрсәне белмим. Мин шул шәһәрдә туган. Әтиемнең бала чагы йөгереп чыксам шуннан юк. Өметем өзмәдем. Кунакка кайткач, әтинең бала чагын эзләдем. Әтием дә эзләде. Моңсу иде күзләре. Икезгә бер йокы. Йокым кашкан, кирпекләре ябылмый да ябылмый. Күпме эзлим, йокы гына табылмый да табылмый. Әллә инде минем йокы Америкага киткән. Минем йокыны бер малай уянмый йоклый микән? Бездә тәм булганда анда кояш чыга, таң ата. География фәне безгә әнә шулай аңлата. Димәк, аңа мәктәпкә дә барырга вакыт җиткән. Шәт, ул малай да кичә-кич йокыны озак көткән. Йоклый яткандыр кич белән озак булуда, чөнки иртән ул йокы һәрвакыт минем янда. Кичен соңга калып килә, иртән бик соңлап китә. Соңда киткәч, кайчан ул Америкага барып җитә. Американ малай белән бер йокы җитте безгә. Шунлыктан аптырыйбыз без менә икебез дә. Матур күлмәк кигән иде, бакчага килгәндә. Килеп куйды балкытты, чәчәк дип белде бугай. Уйлады, яңа йортым. Балкыртыннан куркам мин. Ул тешләгән җир шешә, кышында бик нык
баргынчы сөйли идем татарча, уйлый идем татарча, уйный идем татарча, татарча җырлый идем, татарча елый идем. Ә бакчада хәл бүтән, анда киресе икән, сөйләүләр дә урысча, уйлаулар да урысча, уйнаулар да урысча, урысчалап җырлыйлар, урысчалап елыйлар. Өйрәндем инде мин дә, остара барам көндә, сөйләвем дә урысча, уйлавым да урысча, уйнавым да урысча. Хәтта урысча уйлыйм, хәтта урысча уйныйм. Кирәк икән беләмен, гел урысча җырлый да, гел урысча елый да. Ә менә энем белми, ул шул бакчага йөрми. Нигә кирәк колаклар? Беләсезме икән сез? Нигә кирәк колаклар? Ишетергә генә түгел, күрергә кирәк алар. Ничек шулай дисезме? Хәзер аңлатам. Үзегез дә шаккатырсыз. Бу гаҗәп яңалыктан. Колак тотып тормаса, күзгә төшә ул бүрек. Бүрек төшеп каплагач, бер ни дә булмый күреп. Күзен каплаган килеш, кыен шул ул йөрергә. Димәк, колак ярдәм итә, безгә әйбәт күрергә. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр, исәнмесез, әдәби һәм шигъри сүз сөюче дуслар. Танылган балалар шагыйрәсе Абдулла Алиш исемендәге бүләк иясе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Йолдыз Шәрәфованың иҗат кичәсен Дәвани һәм дөресрәге Дәвани Әлфөнер Исамиева аның оныгы Иркә һәм театр әһелләре йорты каршында Марсель Махмутович җитәкләгән татар студиясе шәкертләре башлап җибәрде. Тагы бер алкышлыйлар. Хәзер сәхнәгә гомере буе балачак илендә яшәп кала белгән самими күңелле, ихлас хисле шагыйрәне котларга Татарстан язучылар берлеге рәисе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, драматург Данил Салиховны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә без янәдән үзебезнең Тукай клубыбызга кайттык. Быел да сез шулай итеп, матур итеп килерсез дип уйлыйм. Безнең кичәләребезгә ирешсез дип. Без инде үзебезнең быелгы сезоныбызны йолдыз белән ачып җибәрергә булдык. Һәр вакытта да йолдызлы булсын дип, чынлап та бүгенге көндә татар теле, милләт теле турында кайгырып яшәгәндә, шушы йолдызлардан балалар язучыларыннан башлау, балалар шагыйреннән башлау ул дөрестер дә. Безгә бүген бигрәк тә әдәбиятыбызга татар халкыбызның балалар өчен язган шагыйрьләре, язучылары бик тә кирәк. Ни өчен дигәндә, без сабый чактан туган телебезне, ана телебезне аларның күңеленә кертәбез дибез икән, менә шушы Роберт Нуллиннар кебек, Йолдыз Шәрәповалар кебек, һәм башка, аерып әйтмим, барлык балалар язучыларында күз алдында тотып, шушындай безгә яңа яшь кешеләр кирәк. Йолдыз туганым, адәм баласына, кешегә барсыннан элек хатын-кызга иң зур профессия ул ана булу. Һәр хатын-кыз ана булу хыялы белән яши, ана була. Син инде бу мәсьәләдә күпләргә үрнәк. Үзеңнең тәрбияләгән балаларың белән син республикабызга танылган, безнең
Ана біз чынлап та хөрмәткә лайык кеше. Шуның өстәвенә син үзеңнең балаларыңны гына түгел, безнең татар милләтеннән генә дә түгел, башка милләт тәрҗемә әсәрләрең белән дә син балалар сагында торган шагыйрь. Сине һәр язган шигырең аларның күңеленә барып җитә. Иң авыр, әдәбиятның иң дә авыр юлы аның бер төре мин әйтер идем, балалар иҗаты. Аның өчен бала булу кирәк, бала булып уйный белергә кирәк, балалар хыялына чумарга кирәк, аларны аңларга кирәк, аларның арасына керә белергә кирәк. Син балаларның күңеленә күбәләк булып та, бал кырты булып та, чагып та, шул ук вакытта назлап та, җилдә булып, кояшта булып керә беләсең. Рәхмәт сиңа, рөхсәт ит. Язучылар берлеге исеменнән, аның идарәсе исеменнән, шушында утырган дусларым, язучыларыбыз, шагыйрьләребез, драматургларыбыз, галимнәребез исеменнән сезне олуг юбилейгыз белән чын күңелдән котларга, сезгә сәламәтлек, озын гомер, иҗат уңышлары теләп калырга. Бәхетле ана булып, соңгы көннәрегезгә кадәр яшәргә язсын. Сезне үз балаларыгыз гына түгел, милләт балалары киләчәктә дә телләреннән төшермәсеннәр. Рәхим итеп, безнең адресыбызны һәм шушы чәчәкләрне кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт, Данил әфәнде. Котлауларыбыз дәвам итә. Мөхтәрәм җәмәгать, хәзер сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының профессиональ сәнгатьне үстерү бүлеге башлыгы урынбасары Рәшид Самат улы Фәтхуллинга сүз бирәбез. Хәерле кичләр. Бүген монда барганда Мәдәният министрлыгында сырлар син кая барасың дип. Мин әйттем, Йолдызга барам, туган көнгә барам дип әйтсәм, неужели йолдызларның юбилейлары да була дип сорадылар. Була дип әйттем, вот шулай итеп килдем. Рөхсәт итегез, бу букетны Марат Минимович исеменнән сезгә тапшырырга, сезгә исәнлек, саулык, иҗади уңышларны теләп карым. Буш кул белән килбез без. Шундый ойга салып килдем. Рәхмәт хатын. За плодотворный труд и вклад в развитие литературы вручается благодарность Шараповой Юлдуз Адиповне, премьер-министр Республики Татарстан Песошин. Бик зур рәхмәт. Әдәби иҗат, мөхтәрәм җәмәгать, шигърият, әдәбиятның һәр бер өлкәсе ул инде милләткә хезмәт итү. Бигрәк тә балалар өчен язган кеше турыдан-туры шушы вазифага хезмәт итә торгандыр. Каядыр шундый бер канатлы гыйбарә дә ишетергә туры килгән иде. Үзенең ата-бабалары татар булган кеше татар түгел, оныклары татар булган кешеләр татар дип әйткәннәр. Шул уңайдан Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән тәбрикләү өчен сүз танылган шагыйрә, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия ханым Җиһангировага бирелә. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, кадерле милләттәшләр, хәерле кич, юбилер. Шуннан да Йолдыз Шарапованың иҗаты, аның исеме Татарстанда гына түгел, бөтен кыйтгаларга сибелеп яшәүче безнең милләттәшләребезгә таныш дип әйтсәм, бу сүзләрдә хаклык бар. Һәм инде юбилей булгач, бөтен дөнья татар конгрессы бик зур шатлык белән рәхмәт хаты һәм бүләк әзерләде. Мин әлбәттә чәчәк булса дип әйткән идем, әле чәчәкләр бик күп булачак, әмма кадерле китаплар булмаска да мөмкин диделәр. Бик кадерле 2 китап һәм шуннан да залга кергән һәрбер кешенең кулында мин букетлар күрдем. Йолдыз
Менә балалар шагыйрәсе дип ассызыклап әйтәбез, ләкин синең шигырьләрең өлкәннәр өчендә бик зур гыйбрәт, бик зур сабак алырлык. Сиңа менә шушы бүгенге күркәм юбилееңдагы кебек бишлеләр бик күп кушылып торсын. Һәм исемнәреңдә, мактаулы исемнәреңдә бик күп булыр, ләкин Йолдыз исеме ул исемнәрдән иң өстә торып шулай гел балкып торсын. Юбилеең белән иҗади уңышлар телибез. Монда инде мин адресны укып тормыйм. Бөтен Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Ренат Зиннурович Закировның менә бик матур сүзләре язылган. Юбилей белән барыбызны да шигърият бәйрәме. Şiiriyet beyramın şiir bilen devam ettiği orunlu bulur. Юбилей сәхнәсендә Татарстанга атказанган артисты, Казан милли мәдәният үзәге солисты Айдар Габдинов. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli Yıldız Hanım, 55 yaşınızda şirketlerine kutlar, Rüstem Yahin'in Mustafa Gamal şehrine yazılan Kiyik Kazlar giderleri. Yazgı kükrem, tevge şaşkın hisler, şu hislerini iskekle bağlamaz, sakı yalvar bilen berketirgen, yaşlık dostlarımız yuvalamaz, bazıları yaban sular kalan eller, fazlar baytır lakin geri baytmaz, biz işirgen matur bu işler, fazlar sızlık olan sender yolları.
Unutulmazlık yaşlık yılları Kozlar telinden tezle biter Unutulmazlık yaşlık yılları Йолдыз күңеле белән, фикер йөртүе белән чын балалар шагыйре дип язган иде. Аның иҗатының башында халык шагыйре Габдулла Тукай премиясе лауреаты Роберт Миңнуллин. Остазының шәкерте иҗатына бүгенге бәяләмәсен дә ишетсәк, минемчә бик урынлы булыр. Сүз Роберт Мәгалимович сезгә. Тәндәне калсак та була. Ат аягын сузган җиргә дигәндә мин дә бераз гына истәлекләр белән уртаклашып алыйм әле. Роберт Мәгалимович Сабантуй газетасының баш мөхәррире иде. Йолдыз Шәрәпова әле башлап эшләүче журналистларның берсе генә. Без сары томшыклы журналист балалары, аларда практика уза идек. Йолдыз апаның шул вакытта бик интегеп машинкада мин язып утырганда бир әле монда үзем язып бирим дип шотыр-шотыр бастырып биргәне бик хәтердә калган. Компьютерлар юк иде. Кадерле дуслар, Йолдыз дустыбыз, каләмдәшебез, сеңлекәшебез. Бүген чынлап та әдәбият бәйрәме, балалар әдәбияты бәйрәме, балалар язучыларының бәйрәме. Әгәр дә исән булсалар, бу бәйрәмгә албатта безнең бөек остазыбыз Шәүкәт абый Галиев килгән булыр иде. Илдар абый Юзеев килгән булыр иде. Ләбиб апа Иксанова, Хакимҗан Халиков, чөнки алар Йолдызны бик яраталар иде һәм аның иҗатын бик яхшы беләләр иде. Шуңа күрә инде менә мин килдем инде, башка кеше килә алмады өлкәннәрдән. Нәрсә әйтим инде? Йолдыз миңа бик рәхмәтледер дип уйлыйм. Ул без очрашкан сайын ул мине остазым да остазым дия. Миңа инде ул май кебек тоела инде. Миңа бик рәхәт була инде. Чынлап та менә әле уйлап торам. Әгәр дә мин заманында яшьлегенчә дә мөхәррир булып эшләгәндә, редактор булып эшләгәндә, мин аны эшкә алмаган булсам, азмы күпме мин аны балалар журналистикасына алып кирип китмәгән булсам, беренче шигырьләрне укып, төзәткәләп, газетада бирмәгән булсам, мин аны Сарманга командировкага җибәрмәгән булсам, ул анда Сирин белән очрашмаган булса, аның язмышы бүген ничек буласын, ул үзе дә белмәйдер мөгаен. Әлбәттә, ул әйбәт кенә шагыйрә булып китәр иде, журналист булып, ул турыда сүз дә юк. Кемгәдер кияүгә дә чыгар иде. Бәлки 1, 2, 3 баласы булыр иде. Бәлки 10 баласы булган булыр иде. Кемгә чыккан булса инде. Ләкин менә язмыш шулай китереп чыгарды. Безгә Йолдыз белән бик озак, бик матур чорларда бергәләп, рәхәтләнеп, балаларыбызга хезмәт итәргә туры килде. Матур чорлар иде. Яшьлегенчә Сабантуйның да бик авторитетлы, абруйлы чагы иде. Балалар әдәбиятының үзәгендә торган, bir uşağına әйләнгән bir редакция иде. Сабантуйда яшьлегенчә дә үзеңнең әсәрләрен чыгару яшь шагыйрьләргә генә түгел, өлкән классик шагыйрьләргә дә зур мәртәбә иде. Анда хәтта Равил Файзуллин да улылап, әлбәттә инде бүлеккә кереп тормыйдыр иде. Я редакторга, я җаваплы секретарь Сайма Ибрагимовага гына кереп эшен хәл итеп чыга иде. Ләкин без аның шигырьләрендә матур итеп, рәсемнәр белән бизәп, игътибар итерлек итеп, матур итеп бирә торган идек. Яшьлегенчә ул яктан әлбәттә бөтен газета журналларга да үрнәк булыр иде.
Ни кызганыч, без Йолдыз белән әлеге газетаны бетереп киттек. Нишләсен язмыш, анда безнең генә роль түгел инде, монда утырган кайбер иптәшләрнең дә бик зур роле булгандыр. Ләкин яшьлинче Сабантуй татар әдәбиятында, татар балалар дөньясында, безнең милләтебезнең рухи тормышында зур бер тарих булып калачак, аңа да әйләнеп кайтачаклар һәм ул безнең бер матур бер тормышыбызның татар дөньясының бер өлеше булып калачак дип уйлыйм. Йолдыз дурында нәрсә әйтергә була? Мин Сабантуйда яшьлинче дә эшли башлагач бик күп түгел. Хәзер генә ул хатын-кыз шагыйрьләр, язучылар бик күп. Элек хатын-кыз язучылар бармак белән генә санарлык иде. Безнең редакциягә керә торган иде Зәкия апа Туфайлова. Чын балалар шагыйре, гомер буе китапханәдә эшләгән. Мин аны әлдә хәтерлим, сөйләшеп утырганыбызны. Әминә апа бик Шантаева килә торган иде, шигырьләре белән, истәлекләре белән. Мәрзия апа Файзуллина, Ләбиб апа Ихсанова, башка дәни юкта иде. Менә Йолдыз, нәкъ менә шушы безнең өлкән шагыйрәләребезнең, өлкән балалар язучыларының традицияларын, матур традицияларын, аларның шигыриятларын дәвам итүче бер талантлы шагыйрәбез. Йолдыз бик характерлы кеше. Менә әлдә хәтерлим, ул беренче шигырьләрен алып кергәч, мин аны әле ул вакытта төзәткәле идем. Кулымны тагып инде үземчә инде өйрәткән була торган идем. Мишәр нишлисең? Бу аныкы гына булса да мишәрлеген итә, барыбер үзенчә бастырып чыгара торган иде шигырьләр. Шуннан мин аңа кулымны селтәдем. Башка төзәтмәй башладым. Ул хаклы булган микән? Мин хаклы булдым микән? Мин төгәлне хәзер әйтәлмим, ләкин барыбер Йолдыз менә бүгенге дәрәҗәгә җитте. Бәлки ул хаклы булгандыр. Менә шуңа күрә инде нәрсә дип әйтим. Ул бер сүзендә генә тормады. Ул яшьрәк чакта менә Роберт абый мин бер бала тапкан сайын бер китап чыгарачакмын диде. 5 баласы бар. Хәзер 5 кенә түгел, хәзер инде санында белмим. Менә 15 китап, мин аны саннары белмим, чөнки әле вак-вак кичкенә китапларны чыгарганда ул миңа бүләк итә торган иде. Хәзер кыйммәткә әйләнгәч, акчасын бирде, яңа китапларын бик күргәнем юк, гафу итәсең. Шуңа күрә инде Йолдыз сүземне озакка сузмай, мин бүген сине яшьлинчеләр исеменнән, менә монда Рәзинә белән Рузилә утыра, без бик матур итеп эшләдек заманында. Менә Рузиләне күргәч әле ул секретарь чакта микән, Йолдыз миңа керәдә зарлана. Аның бердән бер зарланган әйберсе бар иде. Менә Робертта мәкалә яздым, Рузилә кыскартам дип әйтә. Ну, мин әйтәм, газета кичкенә бит инде. Безнең балаларга кичкенә күләмле әйберләр кирәк, нишлимсең инде. Ул су буе яза, чөнки талант, аны куясың, бер куяга куеп булмый, яза да яза, 1 бит, 2 бит, 3 бит, 4 бит яза. Балалар газетасының күләме аз гына. Ул үпкәләмәгәндер дип уйлыйм, чөнки зур әйбердән дә кичкенә матур итеп әйберләр чыгарды, аның бөтен мәкаләләрен балалар яратып укыдылар. Шуңа күрә инде әгәр яшьлинче Сабантуй балалар арасында бик популяр икән, анда әлбәттә инде Йолдызның да өлеше бик күп. Без сине яратабыз, син аны беләсең. Мин инде бик кеше түгел, ләкин бүген кешеләр алдында әйтергә мәҗбүрмен инде үземнең яратканымны. Шуңа күрә балаларын менә әле килеп кергәч тә үрлек кебек җегетләре. Ну, молодец инде. Ул балалар шагыйре булырга була, ләкин 5 бала үстереп балалар шагыйре һәм әйбәт талантлы балалар шагыйре булу ул Йолдыз үзе генә беләдер. Аның
ne kadar kıymetke düşkanım, koşakta ben uylap da koyganım var. Niye ilegine ballarına karab oturmayayım ikenim? Teginde varsam da yıldız, mında varsam da yıldız. Bundan olay yaramay bitinde de üzüne de etkenim var. Neşesin yıldız indi başkaça buldur almayı. Vakitli buluruz. Pek zor rahmet, Rabi Karoy. Muhterem cemaat, beyramimizde devam ederiz. Yıldız Hanım Kazan mekteplerinde de bir yaş konak. Şol isepten 20. Tatar Gimnaziyasında da. Ol, mene şu şiiriyeti bilen jurnalist olarak da kim məğrifetçilik işi alıp para debeyecek hiç genel artırı olmaz. Çünkü 20. Gimnaziyada ana şahıyla Yıldız olarak da, Yıldız Edipov olarak da bilelerdir. Eykenimçe ol, mektepten dış, klastan dış terbiye işlerinde de zor işler alıp para. Şimdi Alibe kollektifinin 20. Tatar Gimnaziyasının direktörü Rahima Hanım Arslanovan'a hem alarının kollektifindagi Qurayşılar ansamblini sizni huzurunuzga chaqiramiz. Babamlardan kelgan moңнар saqlana bu Qurayda. O'zi uyni bilgan uchun Quray bekni qulayla. Qo'llarimga Quray olib, men shu kuyni ulasham. Burungi babamlar bilan Quray aşağı siləşəm. Mənə şu Yıldız Ədipovnanın Quray isimli şiirine qoşulub, bizning Abdulla Aliş isimindəki 20. gimnaziya oquşuları Moңlu salam birir aldından bir neçə sözünə aytıb uzaymalı rüxsat etiniz. Mən bizning Abdulla Aliş isimindəki 20. gimnaziyada Yıldız Ədip qızına bek zor o'rin beriladi. Ol bizning gimnaziyamizning turida, chunki bizning o'quv yurtida Aliş varislari isimli muzey ishlab keladi. Bilganingizcha, Yıldız Ədip qizi ol Abdulla Aliş isimindagi premiya laureatigina tugil, bizning gimnaziyada adabiy to'garak olib borishida. Umuman bizning bilan bek tig'iz ilmda turuvchi shoirlarimizning birisi, bizning o'quvchilarimiz, biz umuman uni bek ehtirom etamiz, yaratamiz. Hem Yıldız Ədipovnaның şuşa ədəbi kişəsində ko'ngli her vaqt balalarını qaday samimi, şista, saf bulun tilab qalabız. Şunlab da, ondan nigedir bek şunday жылы, matur, yoqti nur birki, hem onun yanında bulganda şunday rahat his etasin. Hem umuman bu hisni bizning pedagogik kollektiv qina tugil, o'quvchilarimiz da sizlar. Hurmatli Yıldız Ədipovna, sizning shi'riy qalamingizdagi qora bir qo'shanda bitmasin. Adabiy qalamingiz shi'riy ko'kdan bir vaqtda da tushmasin edi degan tilakda qolib, ixlos ko'ngildan qutlaymiz. Quşlarımızga
Шәрәпованы балалар шагыйрь дип кенә атап йөрсәләр дә, ул гомере буе өлкәннәр өчен дә язды. Алар ярый әле һәм күңел кыңгыраулары дигән җыентыкларга тупланып, укучы кулына барып иреште. Ә хәзер аларны сезгә Татарстанның атказанган артисты Илтүзәр Мөхәммәд Галиев укып җиткерер. Рәхим ит, дустым. Шундай хәерле кич иң әүвәл. Инде без күрештек, сөйләштек, котлаштык бер. Мин иң беренче менә шушы балалар җанын, балалар күңелен олылаган шагыйрәне сезнең олылауыгыз өчен куанам. Менә иң яхшы, иң якты күңелле кешеләр җыелгандыр бирегә дип уйлыйм һәм ул шулай. Чөнки беләсез бит, яшерен батырын түгел. Кайда кичиттеме, кайда нинди афишага кеше агыла, кая бара, кемне алкышлый. Ә менә шушындый гомерен балалар хыялын үстерүче, балаларны тәрбияләүче шагыйрә, менә шушы гомерен биргән кешене олылап килгәнегез өчен сезгә рәхмәт әйтәсе килә. Тотып шигырен укыганчы әле. Аннан соң мин тагы бер әйбер шакка торды. Мин Йолдыз ханымның тормыш иптәше Сирин белән безнең яшьлегебез бергә үтте. Вокаль-инструменталь ансамбльдә, Сорман сәхнәләрендә ул барабан какты, мин клавишада булдым. Шуннан соң бик дуслар булдык та, мин аны бик озак заманнарга югалттым. Аны белеп яшәдем һәм Йолдыз ханымның барлыгын белеп яшәдем. Күп балалар анасы. Мен әйтәм, шул балаларына илһамланып язадыр инде бу шигырьләрне дип, үзем дә балаларыма аның шигырен укып балаларымны тәрбияләдем. Белдем. Бер мәлне уллары сөйләш шылтырата. Илтүзәр абый, шундый театрдан сакал кирәк иде, биреп тора алмассыз микән? Чабата кирәк иде, биреп тора алмассыз микән? Мен әйтәм, нәрсә эшлисең чабата белән? Менә пьеса алдык, шуны куябыз. Мәйтәм, ярар сорап карарбыз. Шулай сөйләшә киттек тә, бер мәлне очраклы рәвештә генә нинди парның баласы икәнлеген белеп алдым. Мин белгән, ничә еллар элек белгән Сиринне эзләп таптым. Матур очрашу булды, алар минем кичәмә килделәр. Менә игътибарыгызны артык тотмыйм. Менә шушындый пар ул. Һәм мин бик сөенеп йөгереп килдем эшемне ташлап. Менә язучылар алдында мин моны әйтмим дә, бирмим дә, читенсенәм дә, ялам да тиеш түгел. Эш эшләгән шикелле тоелам. Әмма дә ләкин менә бу минем җыентыгым драма әсәрләренең тәрҗемәләре. Менә ул драма әсәрләрен тәрҗемә иткәндә татар телен камил белү генә кирәк, мин персонажлар телендә дә фикерли белү кирәк дигән әйбер генә мине җөрьәт иттерде бу эшкә алынырга. Сәйдәшкә бирерсең әле, яме Йолдыз. Аннан соң инде менә балалар язучысы дибез дә, балалар язучысы гына микән ул Йолдыз ханым. Менә шушы балыклар дип аталган шигырен тыңлап карыйк әле. Аквариум балыкларын шаккатып карап торам. Бу мәхлукләреңне нигә телсез яраттың, Ходай? Авызларын ачсалар да бер ләммим сүз дәшмиләр. Пешерсәң дә, ишетсәң дә, бер ни каршы әйтмиләр. Пешерсәң, ашатсаң рәхмәт әйтмиләр, бирмәсәң сорамыйлар, авырта дип ыңгырашып, жәлләтеп еламыйлар. Тик күзләреңә карыйлар. Мөлдерәтеп күзләрен. Аннан соң үлеп китәләр, йоммыйча да күзләрен. Ул күзләрдә күпме әрнү, әйтелмәгән сүзләр дә, уйлаганыңны әйтмичә күпме мөмкин түзәргә. Ай, бик сызлангандыр инде аларның да җаннары. Телсез булгач, кем тыңласын, кем аңласын аларны? Аңламагач теләсәң дә ярдәм дә итеп булмый, үлгән балыкларга карап әнә шуларны уйлый. Булган телне онытабыз. Әллә инде җүләрбез. Булай булса бер көнне бу балыклардай үләрбез. Шундый шомлы уйлар белән балыкка карап торам. Балык халык булулардан саклый күр безне Хода.
Хәзер белән нигә телсез яратылган балыклар үз телләрен сакласын дип җирдәге бар халыклар. Менә балалар шагыйрәсе. Монда инде аллегориялар, аквариумга карап, бу да шул балалар шигыре дип укый башлыйсың да, кирип китәсең дә, мәгънә белән лап итеп утырасың да, уйланырга гына кала. Менә шундый уйлата торган шигырьләрегезне минем хәзер алга таба күбрәк ишетәсем килә. Һәм ул булыр, һәм ул җиңтек булып чыгар. Бәйрәмегез белән. Рәхмәт сезгә. Балалар шагыйре киләчәк белән эшли. Ә безнең киләчәгебез балалар бакчаларында, мәктәпләрдә үсә. Йолдыз Шәрәпова шуны яхшы белгәнгә, анда кадерле кунакхана түгел, үз кешедә. Юбилейны олы бәйрәме белән тәбрикләр өчен Татарстан Республикасы Фән һәм Мәгариф министрлыгының килүләре бер дә гаҗәп түгел. Без аларны бирегә чакырабыз, рәхим итегез. Резидә рәхим итегез, уянмагыз. Резидә Камиловна килгән, әйдәгез, көтәбез сезне. Разрешите мне на русском языке сказать. Вы знаете, образованию принадлежит такая функция осуществлять связь между поколениями. И вот старшее поколение посредством литературы передает свой жизненный опыт. И для детей и дошкольников одним из таких средств является детская художественная литература. Детские стихи, которые пишет Йылдыз. Так она называет себя, представляет себя в кругу детского общества. Дети настолько любят ее стихи, потому что каждый из них веселый, юмористический, направленный на воспитание нравственной культуры. И дети с удовольствием ждут их на праздники. А главное в том, что каждая их встреча способствует, как я сказала, это воспитание национальной культуры, воспитание нравственной культуры каждого воспитанника. Дело в том, что Йылдыз Шарапова это не только детская поэтесса, это еще педагог. Она приходит на встречу с педагогом в наш Казанский федеральный университет, на встречу со студентами для того, чтобы познакомить с этими стихами, для того, чтобы повысить уровень профессиональной культуры каждого педагога. И мне бы хотелось, чтобы в этот торжественный день, когда говорят о вашем юбилее, поздравить вас с этим днем, пожелать вам доброго здоровья. Пусть не иссякает ваша творческая инициатива. Пусть в книжных магазинах будет так много красиво иллюстрированных книг, написанные вами. Пусть ваши дети будут успешными, а каждый воспитанник, взяв книгу вашу, радуется. Счастья вам, благополучия, успехов и всего самого доброго. От нашего Института повышения квалификации Казанского федерального университета Шейхулислам Раисом Фалиховичем подписано благодарственное письмо за неиссякаемый потенциал, который Господи, не вижу даже, у меня шула и была за обогащение национальной культуры татарского языка педагогов дошкольного образования Республики Татарстан. Спасибо вам. Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов башкаруында күңелләргә тагын бер музыкаль сөенеч өстәп алыйк әле.
Kalbürüsü, kalbürüsü kallarda, kalbürüsü, kalbürüsü, kalbürüsü kallarda. Sen bu başım eğitip bayrak diyen yarım baylarda. Sen bu başım eğitip bayrak diyen yarım baylarda. Başımı diktiğinde kullerin Sandu başımı şahsımı diktiğinde kullerin Sizin yanına varıp bayna her günü güllerim Sizin yanına varıp bayna her günü güllerim Emri iskencisi güne vahidir varmışlarım Emri iskencisi güne vahidir varmışlarım Bir ayrılığı şuları bir ayrılığı sağışlarım Bir ayrılığı şuları bir ayrılığı sağışlarım Abidirler bulutlarına, bulutlarına, bulutlarına Abidirler bulutlarına, bulutlarına, bulutlarına Varsın sayılar varsın sandu başlamam bana Varsın sayılar varsın sandu başlamam bana Olur işte deryanı karnın günlerin atır indi Olur işte deryanı karnın günlerin atır indi Sen olmasan günlerimle gemler yuvatır indi Sen olmaz günlerimle gemler yuvatır indi Yarımını kardı buylar gemdere Yarımını kardı buylar gemdere Mırtasın yıl gemdere Gürlerge gemdere Mırtasın yıl gemdere Gürlerge gemdere Haydar Erkinov, Rahmet Haydar. Respublikamızın terbiyeye bağlı olgan ailelerinin içtimai üzeri reisi Tatyana Ivanovna Sergeyeva'nı da biride görsek bir şat buluruz. Rahim etiniz. Уважаемая Юлия Садиповна, дорогой наш человечек, родной, самый близкий, я представляю приемные семьи Республики Татарстан. И сегодня так много теплых слов было сказано в адрес Юлии Садиповны. Сказали, вы пойдете одна, но знаете, скажите ей, что около 1000 сердец приемных родителей сегодня рядом с ней и передают ей огромный привет и огромное спасибо. Потому что Юлия Садиповна – это тот человек, который постоянно освещает жизнь приемных семей в нашей республике. Столько статей, столько хороших слов. А наши дети, которые многие из них и детства-то не видели, они просто сейчас растут на стихах Юлии Садиповны, и мы с удовольствием читаем и на русском, и на татарском, и в русских переводах. Удивительные книги, которые воспитывают в наших детях добро, любовь к семье и много-много таких чувств, которых
просто им не дано было пережить в детстве. И поэтому мы очень благодарны вам. Спасибо огромное, Илдас Адиповна. Вот наши дети, они сделали такую золотую книгу вам о семье, со стихами о семье. Здесь очень хорошие стихи написаны. От нашей организации мы еще работаем совместно с государственным бюджетным учреждением Центр содействия семейному устройству детей и сопровождения замещающих семей. И вот наше благодарственное письмо. Уважаемая Илдас Адиповна, региональная общественная организация приемных семей «Мы вместе» и государственное бюджетное учреждение Центр содействия семейному устройству детей города Казани выражает признательность за активное участие в общественной жизни приемных семей, за высокий профессионализм в освещении материалов о приемных семьях, за ваш нелегкий, но благородный труд. От всей души желаем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Выражаем надежду на то, что ваша созидательная деятельность на благо развития и воспитания детей будет продолжаться и в дальнейшем. Спасибо вам огромное. И Илдас Адиповна сама член нашей организации, она тоже приемная мама, замечательная жена, которую мы очень любим. И их семья всегда является примером для наших приемных семей. Спасибо. Қалған немейме, ләкин әйтмәдем. Менә миңа да эләкте. Бәлки депутатта булырга туры килер. Йолдыз ханымның шигырьләре рус, Азәрбайҗан, төрек һәм чуаш телләренә дә тәрҗемә ителгән. Менә тыңлап карагыз әле, мөхтәрәм җәмәгать, алар рус телендә ничек сөйләшә. Аларны Татарстанның Нәни принцессалары конкурсы җиңүчеләре сезгә тәкъдим итәр, аларны бирегә чакырабыз. Әйдәгез, килер кызлар. Даже сам я разумею, плохо землю засорять. Но без ног я не имею, мне в корзину не попасть. Влезть в нее я не сумею, только вам одно скажу. От стыда за вас краснея в виде мусора лежу. Неподъемная красная книга. Неподъемную, как камень, книгу красную купили. Вся наполнена слезами тех, кого мы не ценили. Книгу красную купили, и поднять ее трудно. А когда ее раскрыли, стало очень нам тревожно. Прошлогодние издания с нынешним сравнить старались. Все эти виды, то, что жили, только в книге и остались. Мысли грустные кружатся, книга красная тревожит. Коль так будет продолжаться, попадем мы в книгу тоже. Синица. Так суровы зимы стали, как же нынче зимовать? Нелегко найти мне пищу, не хочу я погибать. Так сказала мне синичка, близко подлетев к окну. Как помочь голодной птичке, не оставить же одну? Папа из простой коробки смастерил кормушку ей. Просо, семечек мы дали. Птичка съела все скорей. Угощайся, друг синичка, ты устала от трудов. А кормушка — благодарность, сад спасен от червяков.
Бик зур рәхмәт. Вот такие вот стихи. Урысчасы да бик күркәм, бик әйбәт яңгырый бит. Шигырьләрне урысча сөйләшергә Америкада яшәүче милләттәшебез танылган тәрҗемәче Сурая апа Гайнуллина өйрәткән. Яраткан авторны бәйрәме белән котларга ул океаннар кичеп кайтты бүген. Сүз сезгә, хөрмәтле Сурая ханым, биргә рәхим итегез. Юлдыз Шәрәпованың шигырьләрен чуаш телендә сөйләткән балалар шагыйрәсе Людмила Николаева да Чебоксардан кадәр килде. Сезне сәхнәбез түрендә чакырабыз, рәхим итегез. Сурая ханым. Сыллық сонады, чуваш шеринжен зере хереледе пызык салам. И не только хереле и пызык, но и вкусный привет. Я работаю в школе номер 62, преподаю чувашский язык. И сегодня девочка утром прибежала и говорит: какое счастье, вы не убежали, и вручает мне этот пакет. Он так запечатан был. Прости, пожалуйста, я там одним глазком заглянула, думаю, что же там могли девочки положить? Там конфетки. Детки же на сладкоежке от сердца, наверное, оторвали. Там мыло, чтобы Юлдыз Шарапова гигиену соблюдала, и всегда у нее были руки чистые. А еще сердечко, такое красивое сердечко лежит, вырезанное. Наверное, все, они узнали в субботу, что я еду. Все выходные, наверное, она вырезала, красила. Сердце — это же признание в любви. Мы Юлдыз в школе знаем. 2 года назад мы с ней познакомились, она мне подарила свою книжку. Я эту книгу перевела на чувашский язык. Кстати, она заикнулась. Я приеду в Чувашу, если пригласите. Вот мы целый месяц читали на чувашском, на русском ваши переводы стихов. Да, рисовали рисунки, сделали выставку. А вот самые достойные, те, кто заняли 1-е, 2-е места, уже выходили на сцену и перед автором. Это была для них такая честь выступить перед Юлдыз Шараповой, прям перед автором. Вы нас влюбили в себя. Я хочу вам большое спасибо, потому что как преподаватель я ведь должна преподавать детям любовь к своей родной литературе, и не только, но и уважение к литературе других народов. Мы достойно это с вами преодолели. Мы теперь любим татарский народ, татарскую литературу. Возьмите, пожалуйста, наш такой небольшой подарок. Встреча с вами доставляет радость. Вы делаете своими стихами нас, ваши стихи делают добрее. Большое вам спасибо за все, что вы для меня тоже сделали. И вот моя книжечка тоже солнечная с Чувашии, она называется «Улыбнулось солнышко», Хивель Кулы. Allah bilgan tercümeşim. Yıldız Hanım kişiye жылы сөзләр әйтә, белә шул. Ну, мине Йылдыз ханым белән таныштырды икенче бик яхшы балалар шәкерәсе Равила Шәйдуллина. Янымда утыра. И шуннан бирле мин Йылдыз ханым белән эшли башладым. Без әллә ничек китаплар, баштан балалар китабын, аннары рус, аннары лириканы ритмакы яза, аннары хәзер тагын нәрсә булыр әле. Дә шулай мин күлдем үз-үземнән дә, и безнең Нью-Йоркта яшим. Екатеринда бар оешма, татарларның оешма, American Tatar Association of New York. Алардан да хат китердем. Алар яздылар аны, алар бик яхшы, татарлар бүтән телдә сөйләшәләр. Татарга тылмаш кирәкмиде. Алар урысча бик матур сөйләшәләр. Но татарча алар язалар латиницада. И шул адресын язганда тапмадылар вот этот латинский шрифт современный, который не әйтәм кириллица белән яза белмиләр. Урысча яза беләләр. Шуңа күрә алар язалар инглишчә и урысча. Алар яздылар, Йылдыз ханым, без сезнең әсәрләрегез белән таныш, укыйбыз. Безнең өчен бик мөһим рус телен югалтмаска, татар телен югалтмыйбыз.
Orusça tercümeler okuyubuz, bileriz. Şulay etip biz sizni tabrik etemiz. Biz sizge en matur tilekler tilep kalabız. Bir көп oңышlar. Biz siz güsüz gelirsiz dep ümitlenip kalabız. Rəhmət Suraya xanım. Özü də küp bala ənisi bulğan Yıldız xanım hər bir sabinin sağ səlimət olub üsüyün diləyir. Şol maqsaddan Respublika Dövlət Avtoinspeksiyası bilən birgəlib, yol hərəkəti bilgilərini öyrətmişə sirli kitabda dünya kürdü. Əligi sirli kitabının xikmətlərin Qazan şəhərinin 50-ci balalar bağçasında tərbiyələmişə nənilər sizə жеткерер həm həzir ötür. Mənə maşına tavuşlarını işləyə başladı idi. Şuşa bizning kunlarda tug'il burun zamanda quyon haylasi bilan yashagandi o'rmonda o'z yilida o'z kiyimda yashagandi o'landa tik tur o'rmonda ish kerak tug'il yo'l belgisin bilarga tik turri kelgan alarga zo'r shaharga kellarga abtiraganlar qo'yanlar avtomobillar ko'rib yollarda şu bilgilerini bilərgə kerak elək bilsinlər deb alarını qoyğanlar şapqa elək Bu bilgini көрмеуді mümkün түгел ешкімі қызыл, сары, яшел көзлі ақыш мақыш міне жымылдатырыш көзін әйтірішініш сөзін Kızıl aytır tuhtap qal, sarı aytır iqtibar, yaşıl aytır yuvaşıq, qarab qana adlap şıq. Pişken temli iş pişmakka şaptıra ul uzi uylarında tik igilik kabatlı gülbürsüzlü. Bu iş pişmak gülkişete şapma tuktarsın yol bir isen imin ötep gitti bu urun kuşkana jir. Kızılben koyuğa akış pişmak işinde. Ejigaya iki bala koyudu bal kışına. Bu bihaya yutuşuya şəbəyə. Ay uşa sağ bulğaz yoldan balalar gilə. Əgər yaratmasa ikən idəginə yatarqa. Cinğansa ikən bugün kinoa yatırqa. Bu bilgini bilü kerak, ana bilmək kim bilmək. Utarı bulmay andan başqa, tramvayga hem avtobusga. Bu tıktılışlarda o bilgi əvrələr şıpşın duska. Magazində tutasın, utrasın, gidersin. Giren çirgelik çizgide, asad barıp şidersin. Velosiped transportunu pikten umayıtırı. Pidayını eğlendir, klese koya şere. Avay uyuva, yağışma, avayda tupiyu. Zengel tükelen işinde ağ velosiped gidip tutsa, şuşa bulur senin yu. Ala yolda büyük kupalar, mangıytan var, bilgiler. İndi sizde yerendeyiz, kuanlar da bildiler. Olanın üzgü uyları, olanın üzgü ışığı. Biz ne bilsin, unutmazsın, bile de yolukmazsın.
Йылдыз апабызны без шатланып котларга килдек бүгенге бәйрәмгә. Казан шәһәренең Совет районының 50-нче балалар бакчасыннан. Йылдыз апа, яраткан шагыйрәбез, без сезнең шигырьләрегезне яратып өйрәнәбез, укыйбыз, төрле бәйрәмнәр оештырабыз. Сезне дә бәйрәмнәрегезгә рәхәтләнеп чакырабыз. Тагын да сезгә иҗатыгыз саетмасын. Матур шундый шаян телле, самими шигырьләр языгыз безгә, матур китаплар. Рәхмәт сезгә. Bu balalarga da ак һәм имин юллар теләп калабыз. Йылдыз иҗат күгендә бар канат белән оча. Аның берсе шигърият булса, икенчесе журналистика. 1984 елдан башлап ул 30 елга якын, 30 елдан артык инде республикабыз балалар газетасы Сабантуй ул вакытта яшьлегенчедә эшләде. Ул бармаган авыл, район мәктәбе калдымы икән? Санаганыгыз юктыр. Юктыр. Хәзер соңгы 2 елда Шәһри Казан газетасында хәбәрче вазифасын башкара. Юбилейны кутлау өчен сәхнәгә Сабантуй журналының әдәби мөхәррире Рәзинә ханым Исмәгыйлеваны һәм Шәһри Казан газетасының баш мөхәррире урынбасары Зөлфия Галиуллиналарны чакырабыз. Рәхим итегез. Коллегам гына түгел минем Йылдыз, яшьлек дустым дип әйтсәм дә була, гаилә дусларыбыз дип әйтсәм дә була. Моннан чыннан да 33 ел элек бер елларда эшкә килдек без яшьлегенчегә. Мин алданрак килгәнгә Минороза Рахматулловна эшкә алып өлгерде. Аннан соң безнең редакторыбыз булып Роберт Мугалимович килгәч инде Йылдызда эшкә килде. Шушы еллардан бирле күп вакыйгалар булды чыннан да безнең яшьлегенчебез белән дә, язмышларыбыз белән дә. Яшьлегенчебез Сабантуйга әйләнде. Сабантуй газетасы булды. Шул еллар эчендә күп еллар, 2 елга инде күп шәһәрләргә, авылларга, районнарга барырга туры килде Йылдыз белән. Һәм гаиләсенең мәхәббәт берләнгән чакларына да миңа насыйп булды шаһид булырга, тойларына хәтле барырга туры килде. Менә шушы гаилә безнең күз алдыбызда бер атлы шундый матур балалар тәрбияләп, матур гаилә булып, үрнәк булып, безнең коллегаларга да үрнәк булып тордылар алар. Инде иҗатына килгәндә Йылдыз чыннан да безнең бик актив, аны күрмәгән җирдә бик сирәктер ул булмаган җир. Аның язган мәкаләләрен, язган шигырьләрен безнең Татарстанда чыннан да белмәгән җирдә, белмәгән кешеләр юктыр инде, белмәгән укучылар. Менә бүгенге көнгә шушы 30 ел эчендә зур багаж белән килде Йылдыз, матур исемнәр алды, матур китаплар язды. Бу ягыда безнең һәммәбезгә үрнәк булып тора. Йылдызның үз сүзле булуы, шундый актив булуы, тырышлыгы нәтиҗәседер дип менә бүгенге көнгә килгән багажының нәтиҗәсе. Киләчәктә дә шушы иҗатлары саекмасын иде Йылдызның. Гаиләсе тигез булсын иде. Матур балалар үстердең, инде оныклар сөергә язсын иде киләчәктә. Һәм 30 ел эшләсә дә бездән китте хәзер Йылдыз. Шулай да укытучылар утыргач, балалар утырышкач әйтәсем килә инде. Бездән китсә дә Йылдыз Сабантуйыбыз яши әле безнең. Бүгенге көндә инде ул журнал булып чыга. Шуңа күрә Йылдыз китте дип безнең Сабантуйны ташламасак, диде укытучылар. Без бергә булыйк, чөнки балаларыбыз безнең барбер уртак балаларыбыз.
ул балаларны сез генә түгел, сез дә, без дә, әти-әниләр дә, тәрбиячеләр дә бергә тәрбияләргә тиеш. Әле Сабантуй балалар журналы республикабызда исән икән, без аны кадерләп саклап, онытмыйк инде. Чөнки аннан менә сезнең каршыгызда торган Йолдыз кебек шагыйрәләр үсеп чыкты. Йолдыз кая гына барса да очрашуга ул гел әйтергә ярата, мине шагыйрә итте Сабантуй ди. Ләкин талантны шагыйрә итеп буламы? Ул үстерде генәдер дип уйлыйм мин. Чөнки остазларыбыз безнең бик бөек шәхесләр белән эшләдек. Безгә шундый бәхет татыды. Ул Шәвкәт абыйлар, Илдар Юзефлар, Госман Сәдәләр, кайсысын гына телгә алсак та, безнең остазларыбыз җитәкчелегендә, Роберт Мөгаллимов җитәкчелегендә бөек шәхесләр белән уртак кулга-кул тотынып эшләдек. Алар безне үстерделәр чыннан да. Йолдыз, бәхетле бул. Син булай да бәхетле инде. Ләкин менә шушы бәхетеңне гомергә сакла, яме. Оныклар сөя-сөя, Роберт абый әйткәндәй, бәлки әле өйдә утырырга туры килер, кайчан да булса. Йолдыз хәзер сәфәрен безнең белән шәһри Казанлылар белән иштирак. Без аның белән менә соңгы 2 елда без бармаган авыл калмагандыр. Кешенең кем икәнен беләсең килсә, сәфәргә чыктылар бит. Biz инде анда күрдек Йолдызны, менә ничек итеп ир белән хатын арасында мөнәсәбәт була икән. Ничек итеп менә шул үз-үзеңне бер-берен яратып була икән. Ничек менә шушы мөстәкыйль һәм шул вакытта бик булдыклы балалар үстереп була икән. Һәм Йолдыз инде һәр авылга барган саен бер генә ятимне калдырмас иде. Һәрбер ятим баланы берәр гаиләгә урнаштырыр иде. Кемне генә күрсә дә әйтә, йорт-җирегез бик әйбәт икән, сезгә берәр бала алырга кирәк, тәрбияләргә кирәк ди. Һәм аның яңадан бик күп белгән кеше, әгәр дә ул әйбәт булмаса, холкы начар булса, аның төркемдәшләре булмас иде. Biz кайсы авылда гына булсак барлый башлыйбыз. Сезнең белән кем укыган иде анда, кем бар иде алар үзе яшәргә тотыналар, хәбәрләшәләр, һәм алар һәр вакыт әле элемтәдә. Һәм бик нык сөенәм мин, кайсы авылга барсам да Йолдызны таныганнарына. Бу беренчедән шәһри Казан журналисты итеп булса, икенчедән менә үзебезнең авылларда язучыларны таныганга. Бик сөенәм, 15 ел китапханәдә эшләгән кеше буларак, ул менә бүген әлбәттә урыны да түгелдер. Менә монда утыра язучылар, мин аларга әйтәм, барыгыз авылларга. Күрегез кешеләрне, укучыларны, сезнең иң кадерле җирегез ул авыллар, мәктәпләр. Һәм менә тагын бик күп санлы китапханәчеләр исеменнән бар иде. Сез анда затлы итеп барыгыз, матур итеп киенеп барыгыз. Менә безнең язучылар шундый дип сезне каршы алырдай булырлар, һәм истә калырлык булсын. Без Йолдыз белән бу җәйдә һәм бик күп очрашуларда булдык, мәктәпләрдә булдык. Менә аны шундый ихластан каршы алдылар. Һәм иң изге эшне ул балалар язучысы башкарадыр. Аларның күңеленә салган орлык менә ул китапханәдә инде менә мин китапхана дисәм күземә яшь килә. Ул балаларның кыштыр-кыштыр китап актарулары, аларның ул китапка булган хөрмәтләре ул фонда салынган булгандыр. Фонда салынгандыр. Менә Йолдызлар, Робертның безнең авылга тоже килгән иде. Ул әле дә сөйлиләр, ул вакытта сөйләгән шигырьләрне. Менә алар күңеленә сез менә бу балалар язучылары аны тотып тора алалар. Менә аннан соң буны без саклый алмыйбыз икән. Монда инде без уйланырга җирлек бардыр. Һәм аннан соң буны саклаучылар без газетада эшләүчеләрдән. Менә шуңа күрә бергә булыйк, бердәм булыйк. Йолдызга бик зур рәхмәт булган өчен. Ул кирәк вакытта бик сабыр үҗәт дип әйтте. Ул бик сабырда булып кала белә. Бу елгы сәфәребез ураза вакытына туры килде. Су эчмәгән, ашамаган килек, ничәшәр сәгать йөрде, бу бер тапкыр сыкранмады. Ансы өчен дә рәхмәт. Булганыгыз өчен рәхмәт, хөрмәтле язучыларыбыз. Һәм Йолдызга инде үзе Йолдыз, үзе әдип кызы, аңа шагыйрь булмау инде ул бишектә вакытта язылган булган. Исән сау булсын, гаилә бәхете, уныкларының шатлыгын күргәсен. Һәм әлбәттә инде һәр вакытта да каләме тутыкмасын, һәр вакыт укучылары булсын. Кая барса да Йолдыз Шәрәпова килә дип көтеп алардай булсын. Исән сау булсын. Кеше ничә яшьтә генә булса да, яшьлек елларын һаман да сагынып искә ала. Ак мәрмәр колонналар янында узган яшьлеге, төркемдәшләре Йолдыз ханымга бүген дә илһам биреп тора дисәк ялгышмабыз. Котларга яшьлек дуслары да килгән һәм сүз аларга. Алар арасында танылган шагыйрь Рөфтай Зәйдулла, күренекле галим Зөфәр әфәнде Мөхәммәтшин, Альмира Зәйдуллина һәм башкалар бар. Кемнәр үзләрен төркемдәшләре дип саный, рәхим итегез. Тәбрикләвен Рөфтай әфәнде үзе генә башкарам диде.
Барчылар, қонақтар, достар, естешлер, үлкенлер. Әлі Йылдыздың 50 yaşын кішкене Боғада, аның туған ауылында өткеріп берген едік, 5 жыл тәкеткен. 5 жыл түгіл, міне әлі де істе, мына неше жыл олайды, неге істейді біз Қазан үстін оқуға келдік. Анда оқуға күресшілеріне сентябрь айында уақытта қалпымыздарға жіберіп өреті бар еді, бәренге барған. Сағар айында қазақтар деген ол білмелі. Болды. Әкеп әкуша, шул тиядыр енді бар. Бір-екі ауылда болдық қойырыз. Міне шында біз таныштық яқшылап. Анда ауыл жерінде кімнен кім екені беткес көріне. Йылдызға бұл уақытта икки бар еткенмен ол бек ұжалық түшкен, бектіге міне шын ауыл қызы. Анда көрсе біздің ауыл қызлары емеға сенен башқа. Сенің базында тұрайдың ғой. Міне анан соң оқырға келдік, аны сене башасынан бек ұзаққа кетейінді. Әнесі білен таныштық, әнесіні оқытушы еді марфума. Шунан ұлда біздің танышты да Йылдызға күскілак бұлырға Қазанға пішіп келді. Шуға күрі Йылдыз Құлайтырақта яшамайды, ол айырым патерде яшады. Міне шу уақытта әнесінің шушындай тәрбиесінде ана құлының жылысын сезіп, шу уақытта ол өзі көресің шындай мәшһүр ана бұлырға әзірленгендір. Балалар шағыры болу гүлмен бек жеңіліш түгілдір деп ойлаймын. Чөнки анда балашақ дүниясынан айырылмасқа керек. Роберт абай да жақсы біледі енді Йылдыз. Міне Йылдызға шыннан да аман елер ауылларда үйреніп тұрғанда жазылар. Меніңше ауылларға үйреніп материалдар іздеп үйрену ана керек мейді? Енді бітен материал бар бетінде. Қарап тұрып, күзетіп, қағазға түсірге керек әйбет Йылдыз. Келешекте де сен шу балалар гіргәшіп, егіріп беруінен айырылма. Оларыңа қарағанда енді мұнда үмітлер зор, әлі сен анықларың, тұрымларың көп болыр, һәм бізге шындай матур-матур шигірлер бөлек етіп тұр біздің балаларға, біздің анықларға. Ол міне келгенде университетқа балалар шағырасы түгілдері, ол зұллар үшін жазайды. Мен хаттарлайым, суғыш ұтын қабызушы империалисттарға қарсы бір шигір жазған еді. Бармақ ұшыларынан қан тама деген сөздер естеп қалған. Мен пародия жазған уақытта глобаль проблемалар білен мәшкелейді уақытта. Қазір енді міне кіші жанын, кіші көңілінің, бала көңілінің кейбіреніштерін шу қадар яқшы біліп, аның балалар үшін жазған шигірлерін оқисың да, өзіңе де балашаға айтып кесетесің. Мен өзім де балалар үшін жазғалаған болды. Ләкин мен айттылар, әркенлер, сен балалар шигірлерін оқи, көз біріне саңға болмайды. 84 жылдан оқсыз ешінші жылда ішлегеш, мен 85 жылда ішлеп алдым бетанда. Шуайды шу, олайша мен сен ішке қайсы уақыттағында елің деп сұрамақ шейді. Йылдыз, келешекте де шулай бізді сүйіндіріп, түркімдәштеріңні шулай ижат ұтында янарға һәм яссын, насип болсын, һәм сеңа әлбәтте ең мөһиме инде біздің яшьтәге саулык, сәламәтлек телим. Biz senin bilen gururlanarız Yıldız. Yıldız'a bir-iki söz aytib ketmesem orunda bolmasın, çünki men gruppadaşlarına tugul Yıldız'ın en yakın dostu. Hem men özümni şuşu yaktan en bäxetli dep sanıyorum. Bir gruppadaşım bilen ömür boyu Nezire bilen eligine söz aytgan gururlanabız degen biz ömür boyu bir mektepte işledik. Yıldız ömürgen benim yakın dostum bulup kaldı. Eğer de biz
Буа, Мишер, Йолдыз дип әйтәбез икән, Йолдызны Татарстанда гына түгел, Америкада да һәм бөтен кыйтгаларда беләләр. Без шуннан да горурланабыз. Синең иҗатың алдында баш иябез, рәхмәт әйтәбез. Һәм Йолдыз киләчәктә менә безнең инде әниләр дә дус иде, балалар да дус булып яшәделәр. Киләчәктә менә гаиләләрегез ишәйсен һәм шушы безнең бүләк белән бергәләп, матур итеп, гаиләләрегез белән сыйланырга һәм әгәр дә без икегә бүленеп килсәк, группадашларыбыз белән бергәләп чәй эчәргә дә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Benim bilen gururlarım dediler mi? Benim gruptaşlarım bilen, Türkmendaşlarım bilen gururlarım. Benim kişeni bunların işitti değil mi? Boşkırtistan'dan gelgen gururlar. Hem Şallı'da, Boltaş'tan benim Türkmendaşlarım girdi. Bir zor rahmet alalım. Biz işletimizde Yıldız'a rahmetimizi eşittiremiz. Min Башкортстанның Борай районынан килдем. Әле генә дип әйтерлек поезддан килеп төштем. Һәм инде ашыгып Йылдыз янына килдем. Йылдыз, без синең белән чынлап та горурланабыз. Миннән кайчак сорыйлар. Син кайчан укыдың университетта диләр. Ә мин аларга җавабымда мин Йылдыз Шәрәпова, Ркаил Зайдуллин, Асия Рахимова, Дамир һәм Талия Шакировалар һәм башкалар белән бер группада укыдым. Дигәч тә алар инде минем шатлануымны бергәләп уртаклашалар. Аларда булган талантның ачыклыгының яктылыгы безгә дә төшә. Без алар белән горурланабыз, без аларга сокланабыз һәм киләчәктә дә аларга иҗади уңышлар телибез. Йолдыз ул үзе бер йолдыз. Коръән сүрәләрендә әйтелә, Коръәннең Йолдыз сүрәсендә әйтелә. Мин йолдызны ди, Алла Субхану ва Тәгалә юлда йөргәннәргә адашмас өчен бар калдым, күкне бизәдем ди. Ә менә безнең группадашыбыз җирдәге йолдыз ул балалар күңелен адаштырмас өчен, җирдә булган хикмәтләрне ачып күрсәтү өчен аның үзенең сүзе бар. Без йолдызга һәм башка группадашларыбызга бик нык рәхмәтлебез. Киләчәктә дә бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Йолдызның да һәм башка иҗатташ дусларының да җылы гына кулларыннан төшкән җеп-җылы китапларын алып торыйк, шатланып торыйк. Бергә булыйк, бергәләп укыйк. Muhterem cemaat, hozir sizga taqdim etilasi чыгышны сюрприз дип әйтик микән, музыкаль чыгыш кына дип әйтикме, әллә Йолдыз ханымның улы җырлый дип кенә әйтикме? Ничек булса да дөрес булыр, Муса Җәлил сүзләре Илнас Сафиуллин ки шагыйрь. Әлеге җырны Сәйдәш Шәрәпов башкара. Uydurub şair şiir yazdı, ak kağızga tomdi yoshlari. Tishda dovuliydi bir to'xtovsiz, ko'kradi yashnadi. Jil eshikdan kirib üsteldagi kağızlarni shishdi, to'zdirdi. Ondan chiqib tishqa yurak yarg'ish, oshiq tovush bilan sizdirdi.
Ondan çıkıp tışka Yürek yargış Yaşı tavuş bilen Sızgırdı Tov bulup deryan Tuğdırlandı Yeşil sıktı kolum imenden İş başarı şamlı Tımlık bastı İleri varsa ilerine Gittim bu yaşayı bulmesinde Futbol kıdıkından yaptıran Davullanıp bana yüreğinden Ak kağızga hisler aktılar Şahit kırdığını kavaldığından Yazganların çiğnap yandırdı Uze gitti şığı Çil basıldı Davul tındı ortadan alındı Dikkatin bu yaşamayı nerse yazdı Nindi hisler ona yarsıttı Yazganların biri Jil irtelep Tomda uze koya aşıktı Siz sırağız sana iser jilde Yeşillerden dolkun dağına Hem sırağız yemsiz Dinde kuvvet Tam durgan kişiler Dağına Zeynep Şarapov. Her şair tövbe ilhamın doğan şiirinden, onun tabiatından, şişmeleri muğundan, kişilerinden alar. Yıldız Şarapova da bu yaktan iskerme tügül, onun köpkene şiirleri doğan yağına bağışlanan. En mühimi ol balalarını da doğan yağını yaratırga üretebilir. Yaktaşların kutlarga yırak aralarını yakın edip bu alıları da kildi. Bu rayona özelleştirilgen kitaphaneler şilteri direktörü İlüze Cihangirey kızı Fethulova hem şulay barlık bu alılarını birige çakırabız. Kimler özün Yıldız'ın yaktaşı deyip sanıy, kimler özün bu rayonu kişisi deyip sanıy. Şıkıl mecburi, süyle mecburi bulmasa da avuldaşlar ayrılma. Alaysa baştan bu alılarını çakırabız. İnşallah sonra. İstemsiz hayırlı iş dostlar. Tatar edebiyatına, balalar edebiyatına en yaktı yıldızlarının birsin bülek etken, hem en görünükli balalar yazmışsın, terbiyelep, üstürüp bilgen Buat Beginden sizge yalkınlı selam. Bugün bardak Respublikamızın edebiyat sevişçileri bilen birge bizden Buat Begi'de sizin şuşunday ılık yubileyinizini belgilep ütüde katnaşa. Biz bunun bilen şeksiz gururlanabız. Buat Beginden sizge bir zor selamlar tapşırdılar. Bir zor kutlavların aytıp kaldılar. Hem şunday kutlavlarının birisi ol indi bizden Buat hakimiyeti başlığının kutlağı. Onu indi rıhsat edip sizge okup gidergen. Hürmetli edip, Yıldız edip kızı. Sizni ihlas köngülden bugünkü ulu beydemigiz 55 yaşlık yubileyiniz bilen kutlayız. Bugünkü istelikli günge siz işin ma'nosida ko'rkam şahıs bulup keldingiz. Siz halkımızın süyükli sanat işliklisi, balalar köngüline hoş kelgan şairesi. Tatar milleti, Tatar tarixi, Tatar medeniyeti ülkesinde koygan hizmetleriniz için
Сез Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе исеменә лаек булдыгыз. Укучыларыгыз, халык мәхәббәте иң югары бәя. Сез иҗат иткән шигырьләр балаларда эстетик тәрбия бирүдә, аларда әхлак сыйфатлары булдыруда, туган телен, үзе яшәгән илнең милли кыйммәтләрен хөрмәт итүдә өлеше зур. Хөрмәтле Йолдыз Әдип кызы, бүгенге истәлекле көнне сезгә һәм барлык якыннарыгызга чын күңелдән саулык, сәламәтлек, озын гомер, шатлык, күңел тынычлыгы телибез. Иҗат чишмәгез киләчәктә дә мул булсын. Бу район башлыгы Марат Азат улы Җаббаров. Шушы форсаттан файдаланып, шәхсән үземнең исемнән дә һәм Буа үзәк китапханәсе исеменнән дә чын күңелемнән тәбрик итәсем килә. Без инде Йолдызның иҗаты белән һәрдаим кызыксынып барабыз. Аның иҗатына багышланган әдәби кичәләр үткәрәбез. Һәм шулай ук аның шигырьләрен сәнгатьле укуга багышланган бәйгеләр, төрле чаралар үткәрәбез. Менә апрель айында юбилей хөрмәтенә без инде зурлап бик матур кичә үткәрдек. Һәм менә шул кичәдә дә без инде үзебезнең котлауларыбызны тапшырган идек, бүләкләребезне тапшырган идек. Шуларга истәп тагын берничәсен генә бирергә рөхсәт итегез. Бу инде шул кичәдән бер истәлек. Шагыйрьнең бит инде аның язу коралы каләм. Без инде иң бүгенге заманча каләмне алып килдек. Китапханә исеменнән ноутбук бүләк итәбез сезгә. Шушы ноутбукларда утырып тагын бер мәртәбә юбилейгыз белән бәйрәмегез мөбарәк булсын. Bu alarның тәбрикләүләре дәвам итә. Нияз Бишбалта bir-ике сүз әйтеп алам ди. Рәхим итегез. Балталы кешегә сүз бирмичә булмас. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Йолдыз апаның шундый иҗат юбилейына килүгә әлбәттә бик шатмын. Һәм үзем дә инде шатырамга бик тә шатландым. Барчагызга да тагын иң беренче нәрсәне әйтәсем килә. Да Роберт абый әйткән иде анда мишәрләр турында. Мишәрләр алар бик тырыш халык, алар бик тә акыллы халык, һәм алар дини халык. Барысы шундый яхшы сыйфатларны үзенә җыган ул. Шуңа күрә инде аңа башлап кичә кенә бер-ике сүз әйтеп китәм әле. Кешеләр күңелен яктыртсын. Тау ягында яңа йолдыз туды. Яңа Тенчәле авылында үзенең иҗат җимеше белән шатландырып торсын тагын да. Уку йортын тәмамлаганнан соң хезмәткәр булды ул ялкында. Ильич юлы гәҗите күпләрне сынап карады шул барсында. Яшьлегенчә исемен үзгәртте. Шулай Сабантуйга әйләнде. Йолдыз ханымның андагы эше журналга бик нык бәйләнде. Антенналы бәрәңгене дә ул матур китап итеп чыгарды. Шагыйрә үзе дә бала булып шатланды, шукланды, шаярды. Иҗат белән янып яшәгәнгә бәхет елмайды. Эшләр уңды, күп көч куйган тырыш шагыйрәбез Бәллүр каләм иясе булды. Балалары Сәйдәш, Яткәр, Айнур, Газиз һәм кызлары Әдилә безнең әни дөньяда иң яхшы, иң мәрхәмәтле бит ул дия. Бала сәламәтлеге, тәрбия, кайгырта, гаилә ныклыгын, иң мөһиме, һәр балада тойсын бәлә каза хәсрәт юклаган. Шагыйрәбез торсын горур булып, һәркем хөрмәт итсен, эндәшсен. Һәр кешедә йолдыз булып яктсын, кешеләргә яктылык чәчсен.
Şehirden soň şer ýamgyrasa bek urumly bolar. Tatarstanyň Atkazagan Medeniýet hyzmatleri şahyra Yıldız'ın awuldaşy Fennur Hasanow dinçelim degen jir boşkara Ramil Kuramşinki Yıldız sözleri. Rahmet ediniz. Bek rahmat klastaşym, seni tugan günim bilen barcha klastaşlar ismine bereketli bolsun turmuşyň. Amin. Yırak yolunu yakın itemine Oğluma faydık dileşirim Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır başa Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır başa Eminim munda kadireler Dolaşağım yalan terbiyle Eniyim gülgün azap kıypıydırgan Kıyılalardan isken tanşiyle Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Bayınlarım, güden dağlarım Işık fanlı sarı yarlarım Sözde kalgan yağmurlarım Davar vadi baytık mitbaram Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Şakırım yollar aşa Hızını uzak yollar aşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Tuğan oğlum yana düşelim Umrim sima vardır taşa Umrim sima vardır taşa Baştan bölekten başlayalım Zeynep. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli yazıcılar, Yıldız'ın hürmetli kursdaşları, barınızda da bugünkü Yurtdan Beyram bilen çın ihlas köýlemini tebrik edem. Bek katı dolkunlanan gafı ite göreliz. Mene qarap duram da, içenin başından beri Yıldızga nindigine maktau sözleri işitilmedi. Koyanına kilmegen ol kişiler, hatta
Okyan arıyağından qaytkan kunaklarımız var, onu kıtlar için, onu hürmetler için, onu ılılar için. Min vadi bir avluk tutuşu. Bu balalar minamından 48 yıl ilk 1. klasta kelgenler idi. Mine Fen Nur Hasanov yırladı eligine. O yıldızın klastaşı oldu benim okuçum. Anları, ne Flora, Sabitovna oldu benim okuçum. Elhamdülillah de paraptıram. Vadi avluk tutuşuları bulsak da ilge yaraklı kişiler terbiyelegen biz iken. Bu Allah-u Teala'ya en ılı rahmetim şunun için. İkincisi, şu balanı tudurup bizning tufrakta üstürgeni için Yıldız'ın gazezenisi Minnur Apava Allah rahmetimi jitirim. Duam bulup barsın ilahım anarga. Ulanı bizden alıp gitip üst tuğan avlunda da üstüre algan bulur idi, olay işlemedi. Ömrü buyuna, bu benim balamın tuğan tufrağı, men onu ondan ayrılga teyiş tügül deyip, büyük nersege tüzerge tur keldi anarga. Urna cennette canı rahatta bulsun, ilahım kadir gazaplarından emin bulsun. Üçüncü ılı rahmetim, anımına şu yıldız derecesine küterip, türlü yaklap yardım etken yazıcılarga, kursdaşlarına, okutkan okutucularına, eğer onlar yardım edip, buluşup her daim kanatlandırıp yaşamayan bulsalar, ul balanın kimi var? Onun ardından gelir kişisi de yok. Koyadır küterige buluşur kişisi de yok. Barınızga da Allah'a rahmet. Şunun üstüne turmuşlu buldu. Elhamdülillah ana bir katış atlandık. İpteşi Siringe rahmetinin en ılısı deyip edecek de yanlış bulmaz. Çünkü hatın kız 5 bala üstüne tırvan ana, onun ide de işi falan kader. Ol şul kadar şiirler yaza alır idi mi? Ol şul kadar bütün Tataristanlığına değil mi? İllerini eylene alır idi mi? Üzüne icat yemişleri diyeyim. Eğer de Sirin ama ihlas günülden yardımcı bulmasa. Koya Sirin, onu bir rahmet verirken bütün oğuldaşlarımız için sizin kuruluş için ihlas günülden şatlanıp yaşayırız. Balaları için şatlanıp yaşayırız. Bir onu rahmet Sirin. Ne çal başımla iyip rahmet eytesim kiresin babalar en iyisi isimine neyken minanır. Eğer de siz annemle şuna yıldız itip saklap yaşamayan bulsanız o bugünkü dereceye iş olman bulur idi. Vayla o. Anda bir söz bütün dünyanın rızıktaşlardan mümkün. Bir eğitilgen yumuşak söz, irkelen sözü, onun haline girişken cümle ona icat yalkını verilen mümkün. Gafuyduğunuzu zaksilerim. Bunda profesyonel yazıcılar otura. Gafuyduğunuzu zinhar. Menin düzgünlüğümde bulgan sözlerini şiir yollarına soğuk bildim. Siz tımlamağız. Yarın mı? Mine oğuldaşlarıma, Yıldız'ın yüzüne hem Siringe okumalarına. Sizden bir yolam, siz tımlamağız değil mi? Evet. Yıldızımız muğlanmasın deyip, cıyılıp geldik tuğan yaklardan. Yer astından yollar salıp bulmaz, görüşüp kalıp isen çaplardan. Havadagı in yaptı yıldızla dinlep kuşulgandır isimin. İcatın bilen bolkup yaşisin, isimine dengel cisimin. Turmuş yolu sikertesiz gibi, uppunu var diren çumbulu. Zirek zihin yoktu okul bilen onlap yaşadınız siz şunu. Allah sizge parlı vakit birgen. Ay nuru her ikiniz yüzünde. Şundi kürken bulup karşılağız ömürlerinin kilir gözünde. Bugün de yeş, kürken maturlarsız. Yaman güzlerine demesin, siz atlagan izge bu savadan payır hasret ütüp girmesin. Yeşeksiz şula 100 yaş geçe, işitip bola ınıklar rahmetin. Ilıbaygaç kürü nasip bulsun, her 5 balağızının rahatin. Yıldız kızım, çiğnagül xas buldu, tekebbirlik tügül gadilik. Min ılı bir sırrını açtım bugün, gadilikte iken dahilik. Ilı bileklerge layık buldum, yazıp matur şiir ürneğin. Üzüm isen çapta kürsem idi, alganımla tukay büleğin. Antın yılı berenini okup, lezzetlenen eli büyüğünde, balkıp yaşa, sünmez yıldız bulup, büyük şiiriyet gününde.
Шушындый Шагыйра апа тәрбияләгән һәм аны мәктәптә каршы алган апа булганга йолдызым шундый булгандыр инде менә бәлки генә бүләк. Sizge Allah-u Teala'dan can tanışlığı, temsihati, iman bayılığı, gayle, iminliği, balalar bəxti, icadi uğuşlar dilep birinci okutuşlarımızı. Hürmetli Eligi Beyram'a kelgen hürmetli konaklar, kardeşler, hürmetli Yıldız Apa. Elbette en başta sizni başlap özümüzden birinci uçuşumuzga Zeyci Apaga hem ol jitiklep bergen Eligi bizning aldaşları alında başı rahmetini jitkirasim kele. Hem Yıldız Apa sizge birinci şuratda elbette avuldaşım olarak, abimnin sınıfdaşı olarak da hem ikinci şuratda edebiyat yıldızında yanlış, edebiyat köyünde yanlışı. Bugünkü zamanı edebiyatının bir ülüşü olarak, icatımız bilen boyutkan bir ülüşü olarak da sizge müracaat edesim kele. Bugünkü günde Yıldız Apa Şarapova icatı boyunca, şagire Yıldız icatı boyunca şokti köp sözler etildi. Elbette köp dilekler etildi. Bir güne söz edesim kele. Bugünkü günde şuşunday katla ulu zamanda Tatar tilinin yazmışı halide turgan, indidir bir kıl üstünde turgan bir mezgilinde şuşu beyramның buluğu indidir bir ümitler tudura әле bizning көңелдә. İkinciden әйтәсем килә, yazучылар, bizning бүгенге залда утырган yazучылар, аларның укучылары һәм өченче буын галимнәр шушы сезнең иҗатларыгызны өйрәнүчеләр бергә бер буын булып, бер чылбырның bir буыннары булып бергә яшәсәк иде. Бүгенге көндә Казан Федераль университетының татар филологиясе һәм мәдәниятара багланышлар институтының татар әдәбияты коллективы исеменнән дә шәхсән үземнең исемнән дә шушы кафедра әгъзалары исеменнән күп санлы студентлар исеменнән сезнең улуг бәйрәмегезне, матур гүзәл бәйрәмегезне тәбрикләргә килдек һәм әлбәттә иҗат уңышлары телибез. Һәм күп кенә шушы залда утырган улуг Ылпат шагыйрьләр, драматурглар, язучылар арасында безнең студентлар өйрәнгән шәхесләр утыра безнең арабызда һәм әлбәттә менә быел сезнең юбилейгыз уңаеннан сезнең иҗатыгыз буенча да диплом эше якладык һәм сезнең үзегезне дә куандырдык дип уйлыйм. Һәм киләчәктә дә менә шушы буын эзелмәсен иде, иҗат ilhamımız soyutmasın idi. En әһәмиятлесе шушыны укыган балаларыбыз, телләре булган балаларыбыз булсын иде. Шушыны укытырлык мәктәпләребез булсын иде, сыйныфларыбыз булсын иде. Иң олы теләкләр белән сезне яратып, хөрмәт итеп һәм гаиләбезгә, бүтән авылыбызга тагы да үсеш булсын иде. Авылларыбыз ятим калмасын иде. Шушы теләкләрне теләп, сезнең алдыгызда баш иеп, рәхмәтләребезне белдерәбез. Уңышлар сезгә. Һәм авылыбызның асыл егетләреннән берсе Интал Шайхаттаров. Буган якның бедре талларында сайрап үскән моңлы кызчыксың. Йылдызы булып янган күзләреңдә иҗат утты мәңге балкысын. Авылым күгендә җиңгән йылдыз, халкым күңелендә якты йылдыз. Авылым күгендә җиңгән йылдыз, халкым күңелендә яшисен йылдыз. Yıraklarda küpten yaşasın de unutmuşsun avı sıkmağın. Bütün Tatar ili danıldı seni, sen danmışsın avılımның halkın. Avılım köyünde yıldız, halkım köyünde sen yaktı yıldız. Avılım
yanıp məngi yaşa Saf nurlarga jirne kümmeli Gırvırlanıp sagını kılla ceyip Kettesini yana dinçeli Gırvırlanıp sagını kılla ceyip Kettesini yana dinçeli Avan kürgünde Gözünü güngilde Yaşasın yıldız Gözünü güngilde Yaşasın yıldız Ne bileyim Boş figüründü bir işikin bilgeregine yazıldı. Avul halkı tarafından Aygül Hasanova. Sizleri. Medeniyet Ministri Şuşay'ında. İmza. Pek zor rahmet. Var kızlara. Sahne altında motor edip eğilişip duralar. Ne ekan siz dinşeyliler mi? Yediler, bizden sıkıp gerek dediler. Bilen sıkıp girdiler. Pek zor rahmet. Şuna da kömüllü. Eniyim altın bağana, etiyim kümüş kanat. Gailemni yaratan men, suplanam anlaparım. Ailemizde 7 kişi, her kaysanın köp işi. Bar kazandan izlesen de, yoktur gil bizning işi. Dip yazgan idi Yıldız Şarapova'nın oğlu Yetkar, Zor Tatu ailesinden ilham alıp, mektep inşasını şiir yollarına salıp. Hazır Şarapovlar ailesini sahneye çakırabız indi cemaat. Onlar üst sözlerini jür mung tilinde aytırga oylaganlar. Aile kutlağı, Gaziz Əlisinin Salam Galem degan şiirini söylevden başlap jibeririz. Ayda Gaziz Edekeş. Alo, Marsma bu. Haber bilen incirden. Bu men Gaziz saklamalı. Tataristan degan ilden. Bizde indi kızlar jitti. Sizde ondan işip. Salkın jiller deselerme. Yağmur yağamayışıp. Mars'tagı malaylarının burunları kızıl mı? Bunları nimem köpmü? Yazrak uzun mu? Bir küresim gile sizni. Düşü güzeli. Eyde. Ora yırak. Bulsa da yaşayız bir galemde. Adile Şarapova, rahmetli min Xudayıma degan jir boshqara.
Шәрәповлар гаиләсенә тагын бер алкышлар, җәмәгать. Менә шундый батыр уллар, күркәм кызлар үстергән шагыйрә Йолдыз ханымга. Һәм кичәрезне сөйләйсезме? Әйдәгезләр бер-ике сүз әйтегез. Hürmetli Aliyeviz, hürmetli tırmış yurttaşım. Şen köngülden təbrik etəmiz seni, şunday motor yubileyin bilen, köngülüm bilen şad, bütün neyim bilen jalın tulga. Hürmetli, manda gelip bastığında meydanman Halil Mahtavaş'tan üye baytırım ikenliğini bu, manda saklamayın. Şu an hayakırıyına gitmemliydi manda yavaşak. Rahmet konaklarga, rahmet benim tırmış yurttaşımın şunday hizmetin beğenilgenge. Başım rahmet söyle. Teşekkürlerinize rahmet, Xudaydan bereket ömürler versin. Muhterem cemaat, bayramda yumğaklar aldığından tağın bir muhterem konağımız var. Bu da şolay avuldaşı Nail Efendi Tuhfatulov Kazan'ın 26. liseyinden keldi. Mahsus rahmet ederiz. Hürmetli konaklar, yaktaşlar, Yıldız apa. Мен Дірістанды мәктептен генә келдім. Тұрмыш шылай бара тұрғандар енді ол. Менің аңлауымша Йылдыздың ғұмырының мәңгілік болырға тиіс. Башланды туған ауылда, дәвам етті район үзәгінде, қазір келіп жеттігіз Қазанға. Мұнда болған бітен татар халқын айтты сөзін біргене, біз Қазанны шылайырақ аламыз. Татар тілін апат ипаты сыңғы вақытта бұлғатулар башланды. Мұна сенге миксер алып келдік, сенде бұлғат қала. Біздің ғайле есімімен, Чәчек, шылай біздің есімнен бұла. Менің жамағатым шылай татар тілі өктушісі көбірек сыйлардыр деп ойлаймын енді. Үзімнен нәрсе тілейм. Апа болып қал, яқташ болып қал, ғырлығымыз болып қал, Йылдыз болып қал. Йылдыз болып қал. Sen direkten bir rahmet apa. Birinchidan Ulug' yubileyingiz bilan qutlashimiz kelasizmi? Sizga uzun umr, sog'lik, tegizlik, Xudoy bergan umrni shulay turib, motor ettirib, janiga qadar yetib borgan shulay davom etsin edi. Bolalarning shodliklarini ko'rib yashayversin. Eng zo'r baxt shu endi. Ikkinchidan mening o'zimning rahmat aytgasim kelar, shaxsan o'z ismimdan. Men endi o'qituvchi olarak ochiq dars kerakmas, seminar ko'ramizmi? Yıldız apa, vaqtim bormi, qachon kelaversin? Biz shulay to'g'rilab, to'g'ri ketirib, hozir uyushtirib olamizda, o'tkalamizda bek motor kelib chiqaydi. Mana shunisi uchun bek zo'r rahmat sizga. Qachon chaqirsam-da, hozir men boram, qachon kerak? Mana shulay kirib, endi birga yashaylik Yıldız apa. Eson sog' bo'lasiz. Bek zo'r rahmat, muhterem cemaat, mana bayramimizning shu ülüşünde biz barımızla birgelep, büyük şairimiz Abdullah To'qayning Tuğan tilini jırlasak, ko'ngillarizdagi jir aldığından elbette baştan Yıldız Hanım'ın özüne söz, bilmese bulmaz. Maqtadık da nerse o'ylab turar ekan, rahim ederiz. Taralmaymiz cemaat. Allah'ın rahmeti olsun baragızga da. Rahmet bizim. Rahmet. Milletime hazır. Men bitmek dulkınlanan bitmek kavşadım. Hazır şu kişine qaragandan soň, çünki özüňni yaratganlaryň, hürmet etgenlaryň qarap turup ol bit rahat indi. Bütünlerge de şu rahatlıkny tuyarga nasip bolsun. Hem men bir kegine şiir okuyayım. Bir sonun ülkenler için yürekke dip atalar. Yavuz yazmış sakalından yürütse de sirep, yutkanıktan kulmeklerin bitseler de kirep, dost diyenin tanığına türse yıdırık tünep, gaybetçiler gaybetinni tükürseler şeynep, haksızlıktan kısılıdan tuttu yassa yürek, sağış son şimirgende tuturup şilek, yalgışkanda, adaşkanda, kış bitkende yüdep, kişi bulup kaluşular bugün bigirek sirek. Köngülümde tik bir tilek, sın suluşka kadar kişi bulup kalayık, yemi yürek. Hem ikincisi bilirgeydi. Küyü gelmeyi demeyiz.
İspanşalap biyibіз, İngilizce jırlıyız, şit yat deyip durmuyuz. Özümüzün tuğan diline şunday rahatlılarga birer İngiliz kızağını irengen mi jırlarga? Madrid'da bir İspan yigit şitik tübetey kiyip biyim iken apipe bilirgeydi bit, he? Alla bizgine jırlıyız, bizgine biyibіз mi? Milli gururluk bulmauşı dünyada ol bir biz mi? Rahmet dip atala. Azmak kakkanını ve sukkanını küterdim min yatim. Azrak üstürdü sipap tek mаңлайымнан milletim. Abdullah Tokay. Tokay'nın uşbu sözleri turu kile miňada. Tumas fırın yetim kalıp yaşayıştım dünyada. Yarı yolunda ajradı bari eybet kişiler. Kurşilerim, ustazlarım, dostlarım, klastaşlarım nek ferişte tüslüler. Aniyim ne özittiler, meni de kokmadılar, yerden kolunu suzgan kiliş yeneşe atladılar. Bik zor rahmet tuğan oğlum, yaratkan kızım buldum. Seni bilmem, emin üzüm nek sinde tuğup umdum. Meni bir de kimse etmedin, kokmadın yetim deyip. Neni yılıp bir kışıktan yıldız yasadın şiir. Üzümden nıgrak siyindin, bulgan var tabışıma. Мәгънәле төсмер istedin gümrüm ağışına. Avuldaşlarıma rahmet irkelep üstürdüler. Turmuş yolundan ötkende tılsımlı köş verdiler. Eli bugünde köplerinin yardımlarını duyamın. İsimlerin мәңгілікке, көңіліме uyamın. Rahmetke türüp saklıyımın hemmeğizni hatırda. Bugün mine şayda çıktı onu sizge aytırga. Rahmetlerim jitmez tüslü söylesem siznin hakta. Yardımga kilebildigiz iň awır kıyın şakta. Min beleden saklıydiler. İhlastan etken rahmet. Rahmet ettir halkın bulu. Onu üz tilinde eytu. Bilsegiz şunday rahat. Rahmet, Doğan Tel. Tuğan dil, imatur dil, etkemen kendindir. Dünyada tüm nersedir, sin tuğan dil, arkalı. Dünyada tüm sin tuğandı arkalı. İğneler bu devreler kendi şeyde ilerler. Onları dinler boyu kendi hikaye sileger. Onların günler boyu kendi hikaye sileger. İduhandı her vakitta yerden keşke neden anlaşılan şartların bayrın bilir. Keşke neden anlaşılan şartların bayrın bilir. İduhan sinde vurgan iğneli karvanlığa yarlığa dil
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.